Hayırlı kеш, hürmetli tomoshachilar, efirda Татарстан xabarlarining dushanba chiqarilishi bu atnani sizin bilan Oygul Badreddinova boshlaydi. Kun nindi voqealarga boy bo'ldi. Bu haqda hozir qisqacha, anlari to'liq. Ekstrem meydanchiq, yangi maktab. Biz mana shu yangi binani sizga bolalarga topshiramiz. Chistaydagi yangi obyektlarning o'zinchaligi nida? To'liq Rania Abdurahmanova. Мәктәп һәм югары уку йортларында укулар ничек узачак? Нинди саклык чаралары күрелә? Руслан Судина белеште. Büyük jurchimiz Әлфия Авзалова истәлегенә беренче һәйкәл ачылды. Әлфия апаның җырларын җырлап үстем бәләкәйдән үк. Актаныштан Илшат Әюпов. Нәтиҗәләр ясау һәм киләчәккә яңа максатлар. Мин яратам сине, Татарстан. Спасибо. Рөстәм Миңнеханов һәм Акбарс хоккейчыларының очрашуы нәрсә белән истә калды? Илгиз Шәкуров. Татарстанда билим бирү буенча тагын бер көчле кластер барлыкка килде. Аны Чистай шәһәрендәге яңа лицей белән берлектә оештырганнар. Лицейны тәмамлаган бала шушы ук шәһәрдә урнашкан КАИ филиалында билим алып, Чистайның предприятиеләренә эшкә урнашачак. Бүген шундый мөмкинлек бирәчәк лицей ачылышына президент Рөстәм Миңнеханов килде. Монда булдырыла торган яңа билим системасы район икътисадын ничек күтәргә мөмкин? Рания Абдурахманова тулырак. Аларны бакчада җырларга да биергә дә өйрәткәннәр. Тагын да күбрәк белемне иртәгәдән мәктәптә ала башлыйлар. Чистайда яңа уку елы әнә шулай бер көн алдан башлана. Школа это самое главное. Вот новый микрорайон, он бы был неполноценным, если бы не было здесь вот такой школы. Иртәгә сезнең уку елы башлана, сезне барыгызда белемкәне белән котлыйм. Укугыз уңай булсын, сезне барыгызга да исәнлек саулык. Лицейда 800 бала белем алачак, аларны 50 мөгаллим укытырга әзерләнә. Шуларның берсе Сирина Зарипова. Яңа кабинетымны күрдек, бик җиһазландырылган. Наша школа очень большая, мы хотим уже учиться. Очень довольны. Очень хороший пространство. Спорт актлар залы бассейн. Бу мәктәпнең төзелеше республика бюджетына 700 миллион сумга төшә. Биредә физика, математика тирәнтен укытылачак. Максатлары районның социаль-икътисади үсешенә үзеннән өлеш кертәчәк инженерлар үстерү. Моның өчен шәһәрдәге Милли тикшеренү институты филиалы белән килешү төзелгән. Миссия школы время выбрала нас. Безне сайлаган заман. Без бик шат, чөнки эшләргә, укытырга шундый матур мәктәптә бик зур дәрәҗә безнең өчен. Менә шулай матурына башлап җибәреп, эшләрбез, укытырбыз, тәрбияләрбез һәм яңа уку елы үзенең алдына куйган бурычларын матур итеп башкарып чыгарыр дип өметләнеп калабыз. Нәтиҗәдә мәктәпне тәмамлап вузда укыган инженерлар Чистайдагы менә бу оешмада эшли алачак. Алар автомобиль компонентлары, электрон җайланмалар җитештерә. Занимаемся производством отопительных радиаторов бытовых. Это наша разработка. Монда 90 кеше хезмәт куя. Быел 800 миллион сумлык товар җитештерганнар. Шәһәр бюджетына алар саллы өлеш кертә. Заводтан Рөстәм Миңнеханов Чистайның ял паркына юл тотты. Ул республика программасы буенча төзекләндерелә. Буш торган паркларның халыкка файдасы юк. Алар аралашу мәйданы булырга тиешлегенә басым ясый ул. Яңа парк спорт стадионы территориясендә урнашканга күрә төп игътибарны әлбәттә спортка биргәннәр. Иң кызыклы урыннарның берсе әнә теге канат юлы һәм менә шушы скейт парк. Элек ишек алдында йөргән булсалар, хәзер бөтен Чистай егетләре шушында шөгыльләнә. Biz монда илек футбол уйныйдык, а хәзер монда футбол качан бетә, без паркта утырабыз. Площадкада уйный алабыз. В скейт-парке очень хорошо кататься. Здесь много места есть. Можно было только поиграть в футбол, а сейчас можно сходить на скейт-парке покататься, на батутах попрыгать. Яңа кырылмаларга ия булган Чистай районы киләчәктә шулай итеп районны алга җибәрәчәк яшь буынны яңа шартларда тәрбияләргә җыена. Чистайдан Рания Абдурахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.
Иртәгә илдә яңа уку елы башлана. Татарстанда 56 мең бала беренче тапкыр мәктәпкә барачак. Бу узган елга караганда 5 меңгә күбрәк. Иртәгә 1400 мәктәп эшли башлый, шуларның 8-е өр-яңа. Бу исемлектә Питрәч районының Царево трак комплексында төзелгән мәктәп тә бар. Бүген аны ачуда президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Бу иң зур мәктәпләрнең берсе, анда 1224 бала укыячак. Янәшәдә бакча төзелә. Рөстәм Миңнеханов шәһәр читендә төзелүче трак комплексларга нинди бурычлар куйды? Фәйрүзә Мәҗитова. Будем мы теперь учиться на 4 и на 5. Алар беренче сыйныфка өр-яңа мәктәпкә бара. Балалар өчен дә, әти-әниләр өчен дә көтеп алынган тантана бу. Райондагы яңа трак бистәсенә белем йорты кирәклеген яхшы белгән президент Рөстәм Миңнеханов та шатлыкларын уртаклашырга килде. Зур тантана белән котлыйм. Әлбәттә, менә монда бу мәктәп бик кирәк. Бу бик уңай, бик матур мәктәп. Әле генә менә киреп чыктык, балалар бакчасы карап чыктык. Анда эшләр бетеп килә. Безнең балалар өчен бөтен шартлар тудырылырга тиеш. 15 меңнән артык кеше яшәгән бистәдә моңарчы мәктәп булмый. Кем кая йөртә ала, баласын шунда йөрткән. Узган ел мәктәп булмады, без Старый Шигалеева авылына йөреп укыдык мәктәпкә. Менә хәер инде үзебездә ачылды. Карап анда сыкланып туярлык түгел, шундый матур мәктәп, Аллага шөкер. Яңа мәктәпнең уңайлыкларын президент та күрде. Монда 51 сыйныф, 2 бассейн, 2 спорт залы, химия, физика, биология кабинетларында лабораториялар, актлар залы, мәдәният үзәге кадәр зур. Технология дәресләрендә егетләрне 70 төрле һөнәргә өйрәтәчәкләр. Монда сезнең агач белән эшләргә мәндәме? Шартлар тудырылган. Заманча мәктәп коридоры ул тулы бер ял итү урыны. Кызыклы китаплар, теләгәнен ачып укып алырга, арысаң ятып торырга, һәм инде өстәл уеннарында классташларың белән эштән ашырга була. Әлеге лицейда балалар берничә төрле юнәлеш буенча белем алачак. Монда Россиядә беренче агробиология станциясе ачыла. В Пестичинском районе. Безнең район авыл хуҗалыгы районы. Шуңа белгечләрне мәктәптән үк әзерләргә телибез. Башлангычтан түгәрәкләрдә, урта сыйныфларда, дәресләрдә игенчелек, терлекчелек һәм башка тармакларны тирәнтен өйрәтәчәкбез. Җиңүнең 75 еллыгында ачылган мәктәп Советлар Союзы герое Галимҗан Камалиев исемен йөртә. Ишек алдында аңа сын куелган. Президент һәйкәлгә чәчәк салды. Мәктәп янәшәсендә яңа балалар бакчасы, ул да ачылу алдында. Әзерлеген Рөстәм Миңнеханов кереп карады. Монда яшәүчеләр өчен ул да көтелгән бина. Сейчас 16-й в очереди, надеюсь, что попадем. Президент билгеләп үткәнчә, мәктәп белән бакчаның торган урында булуы һәр балага бер тигез дәрәҗәдә белем бирү мөмкинлеге ача. Ул тагын бер мөһим әйберне ассызыклады. Монда инвестор табып, заманча җитештерү үзәге ачып, эш урыннары булдырырга. Яңа төзеләчәк микрорайоннар проектына мәктәп, бакча, хастаханә кебек социаль учреждениеләрендә төзелешен кертергә. Питрәч районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Яңа уку елыннан түгәрәкләрнең ачылу-ачылмавы турындагы сорауларга бүген Роспотребнадзор башлыгы Марина Потяшина ачыклык кертте. 1 сентябрьдән мәктәпләрнең элеккегечә эшли башлавын хәбәр иткән идек инде. Бу исемлектә өстәмә белем бирү учреждениеләре дә бар. Анда барганда кайбер таләпләрне үтәргә туры киләчәк. Әйтик, түгәрәк секцияләрнең эшли башлавы турында бер көн алдан Роспотребнадзорга хәбәр итү шарт. Моннан тыш профилактика чараларын үтәү мәҗбүри. Бәйрәмнәргә килгәндә урамдагыларга 100 кешедән артык җыелу тыела. Бина эчендә халык саны 50-дән артмаска тиеш. Задают вопрос о родительских. Ата-аналар җыелышлары буенча сораулар күп. Аларны онлайн режимда яки урамда уздырырга киңәш итәбез. Әгәр дә бина эчендә үткәрергә туры килсә, кеше саны 50-дән артмаска һәм барысы да битлектән булырга тиеш. Балалар бакчаларында бәйрәмнәрне төркемнәрдә генә үткәрергә ярый. Башка төркемнәр белән кушу рөхсәт ителми. Мәктәптә бәйрәм линейкалары әти-әниләрсез узачак. Югары уку йортлары студентларына грипптан прививка ясарга тәкъдим итәләр. Чит илдән килеп укучылар коронавируска тест та ясатырга тиеш. Яңа уку елында яңа шартларда укырга туры киләчәк. Төрле ишектән керү, һаваны зарарсызландыра торган җайланмалар, дәресләр дә кыңгыраусыз башланыр дип көтелә. Тагын нинди яңалыклар булачак? Руслан Хысындинов материалы. Яршалының иң зур мәктәбе бу. Иртәгә монда 16 беренче сыйныф укучылары киләчәк. Татарстанның һәр мәктәбендә бәйрәм линейкалары урамда үтәчәк. Ата-аналар битлектән булырга тиеш. Бу егыдан калган антисептиклар беренче ширеккә җитә дип уйлыйм. Аннары калганнарын үзебездә сатып алабыз. Быел Казан мәктәпләренең яртысы диярлек 2 сменада укытырга җыена. Балалар дәресләрдә битлектән утырмаячак, аны ашханәдә эшләүчеләр кияргә тиеш. Көннәр җылы һәм коры торса, кайбер дәресләрне Роспотребнадзор урамда үткәрергә тәкъдим итә. Укучылар күпләп җыелмасын өчен берничә чыгу юлы булачак. Шулай ук берничә сыйныфны очраштырмас өчен киемнәрне гардеробта түгел, бүлмәләрдә генә элергә дигән карарга килгәннәр. Гомум мәктәп мероприятиеләре быел булмый. Әмма ләкин мәктәп класслар арасында, параллель арасында ул мероприятиеләрне үткәрергә ярый.
Тулай торакларга студентлар инде узган атнада килә башлады. Менә бу КФУның тулай торагы, аларда теләге булган студентка башта гриппка каршы прививка ясыйлар. Шунда ук табиблар педикулезга тикшерә. Барысы да тәртип икән, бүлмә сайларга рөхсәт. Коридорда барысы да битлектән йөри. Кытай студентлары перчаткада кияргә онытмаган. Мули Шумахер җәй буе тулай торакта яшәгән, туган ягы Индонезиягә кайткан булсам, кире килә алмас идем ди. Огромные деньги я потратил. Беренчедән мин үзебезгә кайтсам бик күп акча тотачакмын. Икенчедән чикләрнең кайчан ачылачагы да билгеле түгел. Менә Казанның медицина университеты. Монда да укытырга әзерләр. Биналарга һәр студентны тикшереп кертәләр. Термометрлар, антисептиклар сатып алынган. Әлеге тепловизор кешенең битлеге бармы, юкмы икәнен дә тикшерә. Здравствуйте. Быел Казан федераль университетында чит илдән килгән 10 меңгә якын студент белем алачак. Дәресләргә аларны ковидка тест нәтиҗәсе буенча гына кертәчәкләр. Читтән килгән булсалар, 2 атнаны изоляциядә уздырырга тиешләр. Кто находится в Казани? Казанга килеп җиткән студентлар аудиторияларда белем алачак. Роспотребнадзорның барлык таләпләрен үтәргә тиешләр. Читтә булган егет һәм кызлар дистанцион режимда укыячак. Моның өчен махсус программалар бар. Безнең материаль базабыз да әзер 4 бинабыз бар. Аларны социаль дистанцияны саклап, студентларны утыртырга мөмкинлеге бездә бар. Шулай ук чит ил студентларына күп тапкыр кияргә ярый торган битлекләр дә биреләчәк. Руслан Судинов, Александр Лобанов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Казанның кайсы мәктәпләрендә уку бик кыйммәткә төшә һәм ни өчен шәхси бакчалар үз файдасына эшли алмый. Реальное время сайтындагы бүгенге язмадан укыгыз. Белем көнендә Роспотребнадзор мәктәпләрне тикшерергә чыкмаячак. Татарстан буенча идарәнең җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина бүген журналистларга шулай дип белдерде. Әмма идарәдә эшләүчеләрнең балалары да мәктәпләргә бара, шуңа алар хәлне белеп торачак. Коронавируска каршы таләпләр үтәлергә тиеш. Әлеге мәсьәләләр Мәгариф министрлыгы белән берлектә сөйләшенгән, тикшерүләр үткәргә урын булмастыр, диде белгеч. Они очень заинтересованы. Барлык мәктәп хезмәткәрләре дә линейкаларның куркынычсыз узуын телим. Шуңа күрә кагыйдәләр үтәләчәк. Димәк, безгә әлеге бәйрәмдә булу кирәк тә түгел дип уйлыйм. Татарстанда коронавирус яктырган тагын 2 кеше үлде. 91 яшьлек хатын-кызны Саба районы хастаханәсенә үпкә ялкынсынуы белән китергән булалар. Башка авырулары да ачыклана. Казанда яшәүче 60 яшьлек хатын-кыз исә вакытлыча госпитальдә вафат була. Бүген Татарстанда тагын 28 кешегә ковид диагнозы куелган. 3 кеше хастаханәдә, 25-е өйдә дәвалана. Казанда 18, Арчада 2, башка районнарда берәр чирак. Быел республикада 2 миллион кешегә грипптан прививка ясарга ниятлиләр. Аның яңа партиясе кайтты. Бүгеннән ул сырхауханәләргә таратыла. Күбрәк кешене кылачлау максатыннан прививка шимбә, ял көннәрендә дә ясалачак. Казанда бу эш метро станцияләр янында оештырыла. Балалар бакчалары, мәктәпләргә күчмә бригадалар чыгачак. Сентябрьдән гадәттәгечә ОРВИ грипп сезоны башлана. Быел ул коронавирус белән бергә кушылып, аеруча куркыныч булырга мөмкин дип кабат кисәтә табиблар. Сложно прогнозировать. Кеше грипп һәм коронавирус белән бер юлы авырта калса, шир җиңел узар дип фаразлап булмый. Дөньяда ел саен грипптан 100 меңләгән кеше үлә. Шуңа да вакцина ясату кирәк. Тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам, вакцина ясатканнар арасында авыртучылар булырга мөмкин, әмма ул җиңел уза, кеше исән кала. Шуннан сез дә нәтиҗә ясагыз инде. Татарстанда тәҗрибә рәвешендә яңа проект башлап җибәрделәр. Ул ишек алларында янгын сүндерү машиналары өчен махсус урыннар булдыруны күздә тота. Ут күз чыккан йорт янына килгәч, коткаручылар еш кына кая туктарга белми. Бу фаҗигагә китергә мөмкин. Хәзер андый машиналар өчен аклы-кызыллы юллар сыза башладылар. Анда шәхси машинаңны куярга ярамый. Казанның Җәүдәт Фәйзи урамындагы йортының 3нче катында ут чыга. Янгын сүндерү машинасы ишек алдына керә алмый. Янгын сүндерүчеләр санаулы минутларны шулай юлда еш югалталар. Мондый күңелсез очракларны булдырмас өчен Казанның Декабристлар урамындагы йорт тирәсендә чарасын алдан күрергә булганнар. Асфальтта аклы-кызыллы юл тамгасы барлыкка килә. Бу урынга машина куярга ярамый. Таләпнең үтәлешен янгын сүндерүчеләр тикшерә. Недавно ездили на улицу Декабристов. Күптән түгел шушы Декабристлар урамыннан ярдәм сорап шалтыраттылар. Ләкин ишек алдына кирип тә чыгып та булмый. Андый чакта вакытны югалтабыз. Кызганыч, мондый хәлләр көн саен диярлек кабатлана. Кайчагында кеше гомерләрендә секундлар хәл итә. Янгын сүндерү машиналары өчен махсус урыннарны Мәскәүдә инде күптәннән билгелиләр. Казанда мондый алым әле беренче. Мәскәү районы идарәче оешмасы сынап карарга була. Казан шәһәре өчен янгын чыккан йорт ишек алдына кадәр барып җитү безнең өчен зур кыйммәтләр тудыра. Аеруча төнлә ишек алдында машина бик күп. Декабристлар урамында иң беренчеләрдән булып янгын машинасы туктый торган урыннар менә бүген генә борылды. Безнең уйлау буенча бу нәтиҗәле булачак.
Ак һәм кызыл төсләр юкка гына сайламый. Әлеге махсус урынны халык әллә каян ук ерактан күрергә тиеш. Машиналарны калдыру түгел, хәтта берничә секунд туктап торырга да ярамый, чөнки гадәттән тыш хәл. Теләсә кайсы вакытта килеп чыгала. Халык мондый үзгәрешләрне аңлап кабул итә. Машиналар күп инде, урын җитмәй машина куярга. Кирәк инде. Обязательно кирәк анда безгә. Файдага булыр, файдага. Кешегә кирәк күрсәтергә урын булсын, кеше турында уйласын. Ел ахырына кадәр Казанның тагын 3 йорты янәшәсендә янгын сөндерү хезмәте машиналары кую өчен махсус урыннар ясарга планлаштыралар. Руслан Судинов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Кышкы сезонга Казандагы торак йортларның 96% әзер. Капиталь ремонт бару сәбәпле 77 өйдә эш әлегә тоткарлана. Бүген бу хакта иртәнге киңәшмәдә шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Искәндәр Гыйниятуллин хәбәр итте. Җәй айларында 2000 километр озынлыктагы трубаларны тикшереп, кышка әзерләп куйганнар. Ремонт бара торган йортларда да эшне 15 сентябрьгә төгәлләү бурычы куелды. Пуску тепла готов. 817 социаль объектның 816 әзер, шуларның 118 сәламәтлек саклау учреждениеләре, калган бер объект Гладилов урамындагы 2нче шәһәр хастаханәсе. Аңа илтүче җылылык турбасын ремонтларга кирәк. Якын арада аны төгәлләп, хастаханәне ягулык сезонына әзерлибез. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Büyük jырчыбыз Әлфия Авзалова истәлегенә беренче һәйкәл ачылды. Әлфия апаның җырларын җырлап үстем бәләкәйдән үк. Актаныштан Илшат Әюпов. Көмеш чишмә чылтырыйдыр. Үзебез уйлап, бизәкләр ясап, үзебез эшләргә булдык. Кама Тамагы районы авылларында яшәүчеләр үз көчләре белән чишмәләрне төзекләндерә. Җирле чыганакларның суы тәмен Рания Абдрахманова да татып карады. Иртәгедән соң Акбарс яңа сезонга аяк баса, җанатарлар гына түгел, хоккейчылар үзләре дә матчларны зарыгып көтте. Әзерлекләре дә ныклы диләр. Бүген спортчылар белән Рөстәм Миңнеханов та күреште. Акбарслыларның яңа формасы нәрсә белән үзенчәлекле, очрашуны Илгиз Шәкүров күзәтте. Вы всегда в нашей команде. Истәлеккә фамилия язылган фуфайка, якасына «Мин яратам сине Татарстан» дип тәшигелгән. Акбарсның яңа сезонга тегелгән үзенчәлекле формасын президентка да бүләк иттеләр. Вот спасибо. Мин яратам сине Татарстан. Спасибо. Рөстәм Миңнехановның һәр сезон алдыннан хоккейчылар белән очрашуы күркәм гадәткә әверелде. Яңа сезон инде 2 сентябрьдә башлана. Акбарс ЦСКА белән ачылыш кубогы өчен уйнаячак. Вы на самом деле очень много делаете для имиджа нашей республики, вообще для имиджа нашей страны. Хоккей — это наш спорт. Узган ел Акбарс уеннарын плей-оффның 2нче раундында туктатты. Пандемия сәбәпле. Җәй дәвамында команда яңарды. Көчле легионерлар килде. Хәзер төп бурыч Гагарин кубогында җиңү. Ваша победа — это наша победа, ваше поражение — это наше поражение. В спорте будет все. Все время у вас все гладко не будет, но самое главное — надо идти вперед. Нам команда нужна боеспособная. Президент хоккейчыларга үзегезне саклагыз ди. Аларга һәм Татнефть пандемия чорында хәйриячелектә актив катнашкан өчен рәхмәтен дә белдерә. Вам нужно, как всегда, быть нацеленным, команду только на победу, если можно так сказать, только на кубок. Хоккей Татарстанда иң таралган спорт төрләренең берсе. Шәһәр һәм районнарда 46 боз сарае эшли. Акбарс яшь хоккейчылар өчен үрнәк. Спорт такая вещь, очень такая серьезная, да? Спорт бик җитди нәрсә, монда тырышырга кирәк. Без барлык авырлыкларга әзер. Беренче уенны Акбарслар Мәскәүдә уйнаячак. Җомга һәм якшәмбе көннәрендә үзебездә уеннар көтелә. Барлык матчларны турыдан-туры эфирда безнең каналда күрергә мөмкин булачак. Илгиз Шәкүров, Яңа Гасыр каналы. Татарстан яшьләр өчен арт резиденцияләрне үстерүгә 7 миллион ярым сум акча аткан. Бу хакта Кырымда узган Таврида арт форумында билгеле булды. Анда катнашкан 20 команда үз проектларын комиссия алдында яклый. Экспертлар арасында Россия президенты хакимияте җитәкчесенең беренче орынбасары Сергей Кириенко, Россия мөмкинлекләр иле оешмасы җитәкчесе Алексей Комиссаров та була. Безнекеләр аларга Татарстанда да Таврида арт резиденциясын оештыру концепциясын тәкъдим итә. Үзәкләр республикада берничә булачак. Вижу, что коллеги запустили уже... Татарстан белән ким дигәндә бер резиденция ачарга килешкән иде, ә алар бер генә әз булачагын аңлап 7-не оештырга алынган. Аларның 3-се Казанда, калган 4-се башка район шәһәрләрдә булачак.
Казанда татар яшьләре форумына әзерләнәләр. Ул 2-6 сентябрьдә узачак. Быел аеруча эчтәлекле булыр дип көтелә. Татар тарихын өйрәнүгә аерым игътибар бирәчәкләр. Катнашучылар өчен татар теле, шамаил, журналистика, вокал, кул эшләре кебек юнәлешләр буенча дәресләр каралган. Форумда Россиянең 32 төбәгеннән 180 делегат катнашырга теләк белдергән. Алар үзләренең проектларын тәкъдим итү мөмкинлегенә дә ия булачак. Фикерли торган һәм татарлар өчен, милләт өчен яңа проектлар, идеяләре белән килгән яшьләрне җыю. Аларның төп критерий, аларда булган теләк, идея, проект. Туган ягыннан бер кая да китмәгән кебек, Актанышта яраткан җырчыбыз Әлфия Авзаловага һәйкәл ачтылар. Татарның моңлы сандугачына беренче һәйкәл аның туган җирлегендә куелды. Ул Актаныш мәдәният паркында районның танылган шәхесләре бюстлары һәм истәлек такталары урын алган аллеяның түрендә. Бу сынны һәйкәлнең авторы кемгә карап ясаган? Якташлары Әлфия апаның арбадан җырлаган чакларын ничек искә алды? Илшат Аюпов репортажы. Җырлары кебек үк мәңге яшәр Әлфия Авзаловага һәйкәл Актаныш үзәгендә урын ала. Ул моннан бер кайчанда китмәгән кебек, чөнки халык күңелендә яши ул. Клубларга кеше сыймый торган концертларын бүгенгедәй хәтерлиләр. Ул вакытта безнең клуб искиде. Клуб ишек алдына 2 машинаны, грузовой машинаны куеп, шуның әрҗәсен ачып куеп сәхнә итеп, шунда безгә җырлар башкарды. Безнең бәлки җавабын тыңлабыз кеше. Һәм җырларын һәр вакытта яратып тыңлыйбыз и безне хөрмәтләбез. Һәйкәлне сынчы рәссам Фәнил Вәлиуллин ясаган. Әлеге эшне бер ай эчендә башкарып чыгарга туры килә. Позировала дочка Әлфия Авзалова Зөлфия. Эскизыннан башлап тәмамлаганчы әлеге вакытка сыештык. Рәсемнәр, фотолардан карап эшләдем. Әлфия Авзалованың кызы да ярдәм итте. Беләсезме, әни белән безнең әзгенә шашкан борыннар. Шуңа күрә ул әйтә, Зульфия, встаньте так, чтобы я видел ваш нос, профиль. Я позировала иногда. Без Әлфия Авзалова исеме белән шиксез горурланабыз. Районнан чыккан күренекле шәхесләр күп. Актанышта туган Габдулла Тукай бүләге ияләре генә дә 6 кеше. Мәдәният паркында аларга багышланган истәлек такталары куела. Актанышның мәдәният паркына керә торган төп аллеяны хәзер мәшһүр җырчыбыз Әлфия Авзалова һәйкәле бизи. Биредә аның музее бар, аңа багышланган мәдәният сарае эшли. Гомумән Актанышта Әлфия Авзалова рухы саклана. Бик күп шәхесләр биргән безнең мәдәният дөньясына Актаныш. Шуларның башында, шуларга моң чәчеп торучы, елмаеп торучы, нурлар сибеп торучы менә Әлфия апабыз була. Шуңа күрә бу безнең өчен зур шатлык та, горурлык та. Әлфия апаның җырлары күңелләрдә, хәзер һәйкәле дә Актанышлыларның күз алдында. Районның иң матур урыныннан балкый. Туган авылым минем каршымда, күңелем һаман омтыла шунда. Актаныштан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Үз туган якларын үз куллары белән матурлыйлар. Кама Тамагы районында шундый оста куллы, изге җанлы кешеләр яши. Эш шунда. Абыйлы энеле егетләр үз авылларындагы гына түгел, күрше авыллардагы чишмәләрне дә төзекләндерүгә алынган. Бүген инде кибеп баручы 5 шундый чыганакка икенче сулыш эргәннәр. Хәзер авыл халкы тәмле суга шунда йөри. Чишмә сулары тәмен Рани Абдрахманов татып кайтты. Марат Сәлимуллин Крәле авылы егете. Кечкенәдән чишмә суы эчеп үскәнгәме, бу урыннар күңелгә бик якын ди. Шуңа абыйсы Нәрис Харисов чишмәләрне төзекләндерергә тәкъдим иткәч, бергә тотыналар. Ул бит инде не файдалы эш бит инде ул. Авылларга кайтканда җайлы бит инде, су кереп алабыз. Шуннан гел Камскидан кайтканда. Шул рәвешле инде 5 чыганакны тәртипкә китергәннәр. Төзекләндерелгән чишмәләрнең эчесе Крәле авылыныкы. Йортларга су кергән булуга карамастан, барыбер чишмәгә йөри халык. Ешрак Исламетдин чишмәсенә киләләр икән. Челтер чишмә ага, кызлар җырлап суга. Кöyгә чыкканнан бирле шушында киләдер игенде чишмәгә. Атлар белән дә ташыдырый, киенде чиләк белән дә ташыдырый. Бик авырый. Темне бит менә киләбез. Аннан көтүләргә чыгадыр, көтүләргә барганда, кайтканда.
Шушыннан темні соны ішелер мене кружкаларына хәтлі қойғандар. Бу чишмәләр өчен бик сөендек. Алар инде югалып бетәрләр дип бик кайгырадыр. Алар инде үлән асларында калганнар. Кирәле чишмәләргә бай авыл, тагын да зур байлыклары, кешеләре, чөнки нәкъ менә авыл халкы чыганакларны саклап калу өчен көч куя. Әлеге чишмәнең Исламетдин чишмәсе дип аталуы юкка түгел. Аны узган гасырның урталарында Кирәле авылында яшәүче Исламетдин исемле кеше ачкан. Авыл халкы бүгенгә кадәр саклап кала алган. Безнең чишмәләр белән Харисов Нәрис Илгизәр улы шөгыльләнә. Ул бездә сөт җыя. Менә ул инде спонсорский помощь белән чишмәләрне төзекләндерә. Бу кадрларда иске Казыйлы авылы, бирдә яшәүче яшьләр дә күршеләрдән күреп авылдагы чишмәләрне төзекләндерә башлаган. Чиста су программасыннан соң бу чишмәгә ихтыяҗ бетеп торды, ишелә башлады. Соңыннан авыл яшьләре җыелышып, акча җыелышып, үзләре эшләп, шундый хәлгә китерделәр. Тормышта нәрсәне дә булса үзгәртәсен килсә, үзеңнән башла дигән гыйбарә бар. Кама тамагында ир-егетләр шулай иткәндә, алардан үрнәк алучылар булу эшнең саваплыгына түгел, дәвамлы икәнен дә раслый. Кама тамагы районыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, матур кичләр сезгә исән имин булыгыз. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Сезне Ганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның өчде проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-йорт, телефон 260-766. Данил Мастерга һәр клиент кадерлем. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә Балазна кайда кояшлы 28 градус җылы, төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярчалы Алабугада аязучан болытлы һава 29 градус җылы, төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы җылылык 28 градус, төньяк көнбатышта аязучан болытлы һава 28 градус җылы, төньяк көнбатышта Болгар буа Чүпрәледә эссе 29 градус җылы. Чистая нурлатма мады чирмешендә антициклон тәэсирендә аяз 28 градуска кадәр җылы була. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә хәтта некроз стадиясендәге буыннарны торгызырга алынабыз. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә ышанырсыз. Учись в Казани, живи с Акбарсдом. Квартиры в ипотеку от 6,5 тысяч рублей в месяц. Звони 295 77 77. Акбарсдомнан фатирлар ойына 6500 сумнан ипотека. Кайда без, шунда сезнең өегез. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 295 77 77 һәм Акбарсдомлыктар сайтында карагыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көннең уртасында 30 градуска кадәр җылы, җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулай иде. Исән-имин булыгыз.